Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz bu dünyada yaşaganda bir katı tırışabız, küp itip mal, baylık toplarga, küp itip akşa eшләп kalırga indi biz bütün küçübüzni koyabız. Bir yaktan qarasam indi bu elhamdülillah bik hayırlı amal. Eğer de dürüst niyet bilen işleybiz iken, halal kasıp bilen kasıp itabiz iken, küpmedir mal topladık iken, özümüzün yaraklardan tış biz әле kalganlarga da cemiyetke fayda kitire alabız. Şolay bittik. Yol jayilmagan avullarga yol kirte alabız. Eğer de birer kişi bir indi operatsiyaga, indi davaga muhtaç iken, onun şu operatsiyaсын, davasın alıp bir alabız. Eğer de birer jirlikte indi meşit medrese iken, onda meşit medrese tüzüp bir alabız. Yani eğer de kesip itken kirgen malыбыз halal bulsa, biz onu izgi, hayırlı, iyilikli amellerde kullan alabız. Bu bik хуп amel. Eğer de indi bizning tüp maksatımız akşa tap, akşa tabını özümüzge gene tege tamak tuyduruguna bulmasa, hem büyük maksatlar bilen yaşasak, şuşu kirgen akşadan küpmedir ilişin indi cemiyetke fayda kitirem degan niyet bilen işleybiz iken, bu bik hayırlı. Ama bir narsa var, mena biz köpkene vaqtda akşa эшләгәндә, şuşu сәүдәләрне өйрәнгәндә, кайсы ничек сәүдәдә күбрәк акча эшләп була, нинди өлкәгә инвестировать итеп була, һәм шушы инвестициялардан ничек итеп күбрәк дивидендларны алып торып була, шушыларны өйрәнгәндә без бер нәрсәне онытып җибәрәбез. Шушы күбрәк акча керә башласа, без алдаланабыз шушы дөнья белән генә. Вакытлыча дөнья өчен генә без кайгыра башлыйбыз. Шушы вакытлыча дөньяда акча югалтса, бик каты борчылабыз. Birər ötüşlürак сәүдәгә керә алмасак кайгырабыз. Күбрәк менә хәтта иманлы бәндәләр дә, иманыбыз булса да, Аллаһка ышансак та, кыямәт көне булачагына инансак та, без бәрабер күбрәк бүген көндә бәйләнештә яшибез дөнья белән. Ахиратны без әзрәк уйлыйбыз. Һәм менә бик сирәгебез генә кызыксына, уйлана, менә ничек соң ахират инвестировать итеп була. Ничек соң бу дөньяда шундый гамәл кылып була, нәрсә эшләп була, шушы эшендә бу дөньядан киткәч тә, кабердә ятканда да сиңа дивидендлары килеп барсын өчен нинди гамәлләр кылып була. Без булар турында бик сирәк кеше генә уйлана. Әмма динебез этәрә бу дөньяны да алып барырга, ахиратны онытмыйча. Ягъни бу дөньяда шундый эшләр эшләргә кирәк, ахиратта да бу дөньядан киткәч, кабергә кереп яткач та, шушы бу дөньяда эшләгән эшең сиңа кабердә булганда әҗер саваплар, дивидендлар китереп торсын өчен уйланырга куша. Әйе, бу дөньяда яшә, мәңгелеккә килгән кебек, әмма онытма, мәңгелек йортыңа барасың. Һәм шуңа да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, нишләде? Мөселманнарны, мөэмин мөселманнарны этәрде. Бу дөньяда булганда ук, мөмкинчелеген булганда шундый гамәлләр кылырга, үлгәч тә сиңа әҗер савабы килеп тора торган гамәлләр кылырга өндәде. Ягъни мөселман кешесе шундый уй фикер белән, максат белән яшәргә тиеш, бу дөньяда из калдыру. Ягъни бу дөньяда син үлгәч тә синең исемең яшәсен өчен, кешеләр арасында мактаныр өчен түгел. Менә шундый кеше барый, молодец дип әйтсеннәр өчен түгел. Менә шундый мәчет салдырып калдырды, юл салдырып калдырды, китап чыгарып калдырды, шәкертләр тәрбияләп калдырды. Анда менә шушы авылда су кермәгән, су керттереп калдырды дип, синең исемеңне искә алып, сиңа дуа кылсыннар өчен, сиңа савап булсын өчен. Ягъни һәр изгелекне без эшләргә тиешбез Аллаһның ризалыгын, Аллаһка якынаю өмете белән. Кеше мактасын өчен түгел. Әгәр дә ихластан эшләсәң, Аллаһ та бер мактатан. Әмма төп максат рияга кеше өчен булырга тиеш түгел, әмма бу дөньяда файда китерү. Һәм бер хадисне генә зикр итәсе килә, ул хадис безнең сахих хадислардан Муслим җыентыгында килә. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Иза матал инсану", әгәр дә адәм баласы үлде икән, кеше үлде икән, бу дөньядан китте икән, кабергә кереп ятты икән, ин қата анху амалуху, аның бүтін гамәле дә туктала. Ягъни бер изгелек тә кыла алмый башлый. Ягъни бу дөньядан китү белән барыбыз да белә, кабергә кереп яткач,
Намаз да укый алмыйбыз, ураза да тота алмыйбыз, садака да бирә алмыйбыз, туганлык җепләрендә ныгыта алмыйбыз, хаҗга да бара алмыйбыз. Барлык гамәлләрдә туктала, бер нинди игелекле гамәл кыла алмыйбыз. Әмма Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям искәртеп әйтә. Ни өчен искәртеп әйтә? Менә безне этәрер өчен, өндәр өчен, шушы гамәлләрне кылыр өчен. Бу дөньяда әле җаныбыз тәннән чыкмаган булса, йөрәгебез тибә икән, безгә шушы гамәлләрне эшләргә этәрер өчен, уйландырыр өчен. Нәрсә ди? Илля мин сәләсә ди. Илля ләмәр иш гамәл кала ди. Бу дөньяда бөтен гамәле ди туктала ди, әмма иш гамәл кала ди. Иң беренчесе нәрсә ди? Илля min sadaqatin jariya deysiz. Agar da kishi o'ldi ekan, sadaqa jariya, ya'ni o'lgandan so'ngda anga shushi sadaqa jariya ajri kelib turadi. Narsa so'ng sadaqa jariya? Sadaqa jariya ul kishi o'lsa da anga ajri borib turadigan izgi amal. Masalan, aytganidek, shu misollarni o'ylandirish uchun qabatlaymiz. Aytik, avulda yo'l nachar. Ham Син эшмәкәрди, җыелган акчам барды, шушы авылга юл салдырдым. Ташманда, асфальтмы? Кеше шушы юлдан йөргән сайын, һәрбер кеше шушы юлдан үткән сайын сиңа савап бара. Син бу дөньядан китсәң дә, шушы юл ватылып биткәнче кеше шушы юлдан йөргәннән бирле сиңа әҗр барып тора, син кабердә булганда. Син үлдең, син изгелек кыла алмыйсың, әмма синең бу дөньяда яшәгән гамәлләрең синең өчен нәрсә? Кабердә әҗр булып агып тора, дивиденд булып. Бүгенге телдә әйтсәк. Икенче мисал, мәсәлән, бер мохтаҗ гаиләгә өенә су кертмәгән, син су кертеп бирдең. Яки хәлләре авыррак иде, түбәсен ябып бирдең. Яки мәсәлән, кеше пожар чыкты, янгын чыкты, син аларга башына Аллаһка итүзеп бирдең ди. Менә шушы кеше син ярдәм иткән ярдәмне кулланган сайын, син керткән суны алып эчкән сайын, юынган сайын, түбәсе ябык булган сайын, яңгыр үтмәгән сайын, син төзеп биргән идә торган сайын, сиңа әҗр барып торачак. Ягъни нинди генә эш эшләтсәң дә, Аллаһ ризалыгы өчен ихластан берәр кешегә, җәмгыятькә, авыл халкына, район халкына файда китерә торган кеше шушы синең файдаңнан куллана икән, син үлгәсәң дә сиңа аның әҗре барып тора. Менә бу була садака җария. Нинди генә эш эшләп калдырсаң да Аллаһ өчен, аның әҗре сиңа барып тора. Һәм икенчесе ау илмин юнтафау биһи. Икенче гамәл, син үлгәннән соң да сиңа әҗре бара, инвестиция ахиратка нәрсә? Гыйлем тарату. Берәр кешене Фатиха сүрәсен укырга өйрәттең икән, намаз укырга өйрәттең икән, берәр һөнәр кәсеп кылуны өйрәттең икән, шулай гыйлем, китап чыгарып калдырдың икән, яки шушы булган гыйлемеңне аудио, видео тасмаларга яздырып калдырдың икән. Менә синең шушы гыйлемеңне кеше кулланган сайын, укыган сайын, тыңлаган сайын, сиңа да әҗре барып тора. Карагыз, иң хайырлы гамәлләрнең берсе. Чөнки син берәр кешегә намаз укырга өйрәттең икән, берәр һөнәр өйрәттең икән, Фатиха сүрәсен ятлаттың икән, шушы кеше шушы гамәлне кулланган сайын, син өйрәткән гамәл белән эшләгән сайын, гамәл кылган сайын сиңа нишли әҗре барып тора. Син бу дөньядан китсәң дә. Уйлап карагыз. Әгәр дә берәр кешене намаз укыттың, өйрәттең, ул башка кешегә өйрәтте, өченчесенә өйрәтте, шулай итеп, сетевой маркетинг шикелле бер чылбырдан барачак. Һәм инде өченче төр Әввәләдун салих яд'у ләһу ди. Өченче төр тәрбияле дуа кылучы бала калдырсаң. Әгәр дә син дуа кыла белә торган, изгелек кыла торган бала тәрбияле калдырдың икән, син бу дөньядан китсәң дә, сиңа дуа кылып тора икән, и Раббым, Рабби ирхамһума кама раббаяни сагир ди. Раббым, алар мине кичкенә вакытка рәхимле, мәрхәмәтле булды. Син дә аларга рәхимле булсаң иде, гынаһларын кичерсәң, әти-әниемне дип шундый дуа кылучы бала калдырасың икән, сиңа инде бу дөньядан китсәң дә куркыныч түгел, чөнки ул синең өчен дуа кылып, синең өчен изгелекләр кылып, синең өчен инде сине онытмыйча хәлеңне җиңеләйтергә Аллаһ Тәгаләдән сорап торачак. Һәм үзебезгә сорау бирик һәм шушы хәдис белән. Садака җария, күпме эшләп кала алдык.
гыйлем таратып, шушы гыйлем таратучыларга ярдәм иттекме? Өченчедән, шушындый дуга кылучы балалар тәрбияләдекме? Бүген көндә без менә дөньяви якны гына кайгыртабыз. Дөньябыз яхшы булсын өчен, машина, йортыбыз, әмма онытабыз шушы мәңгелек йортка бара торган, шушы садака җария кыла торган, без үлгәннән соң да әҗер савап килеп тора торган гамәлләр эшләүгә бик салкын карыйбыз. Менә шуңа күрә бу дөньяда үзебезнең изебезне калдырыр өчен, җәмгыятькә файда китерүче кешеләрдән булыр өчен һәр вакытта да, һәр көнне иртә белән дә, кич белән дә сорау биреп торыйк. Менә мин үлсәм дә бу дөньядан, без кайчан бу дөньядан китәчәкбезне белмибез. Кичкә хәтлек яши алабызмы, иртә белән тора алабыз, беребезнең дә бернинди гарантия юк. Хәнә яшьләрне дә инфаркт, инсульт бәрә, юл фаҗигасында яшьләр үлә, беребезнең дә гарантия юк. Шуңа күрә без һәр вакытта изгелек, игелек кылуга омтылырга кирәкбез, һәм шундый садакага, шундый изгелеккә омтылырга кирәк безгә. Без бу дөньядан китсәк тә, безгә әҗере барып тора торган гамәлләр кылырга тырышырга кирәк. Шуңа күрә менә бу хәдис белән дәлилләнеп, тормышта кулланып, тырышык күбрәк садака җариялар кылырга, гыйлем таратырга һәм тәрбияле, дугачы балалар үстерергә. Аллаһ Субханаһу Тәгалә менә шушы хәдисне аңларга тәүфыйк бирсен, һидаят бирсен, һәм аны инде гамәлдә кулланып, күп итеп әҗер килеп тора торган гамәлләр, игелекле, хәерле эшләр кылып калырга язсын. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.